Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатинолга таба кайбер темалар турында. Ышанма, тикшер, шол онкология диспансерында сөт безе яман шишіне түләусіз диагностика уздырачаклар. Вәгъдә иттеләр дә оныттылар. Бриз бакчачылык ширкәтендә яшәүчеләр кеше шилне авыл җирлегенең юлларны чистартмауларына зарлана. Кырал мотоцикллар, костюмнар, тарих туган якны өйрәнү музеенда Ират территориясе дип исемләнгән бруталь күргәзмә ачылды. Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы йоктыруның 912 яңа очрагы ачыкланган. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәтеннән хәбәр итүләренчә, 12 кеше чирне читтә йоктырып кайткан, калганнары башка авырулар белән аралашу нәтиҗәсендә эләктергән. Шулда узган тәүлектә коронавирусның тагын 158 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 5 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 51402 очрагы билгеле. Аларның 39627 терелгән, 162 узган тәүлектә. Бөтен дөнья онкология аурулары белән көрәш көне алдыннан шул онкология диспансерында сөт безе яман шишенә түләүсез диагностика уздырылачак. 4 февральдә иртәнге 9-дан 20 сәгатькә кадәр Татарстанда яшәүче 50 яшьтән алып 65 яшькә кадәрге хатын-кызлар маммография уза ала. Үзең белән паспорт, полис һәм СНИЛС алырга кирәк. Табиблар билгеләп үткәнчә, медучреждениедә сөт безләрен комплекслы тикшерү үткәрергә мөмкинлек бирүче цифрлы маммография системасы эшли. Аппарат 3-5 мм кадәр булган яңа шишләрне һәм сөт безенең иртә стадияләрдәге яман шишен ачыклый. Моңа бәйле рәвештә дәвалануның югары нәтиҗәләренә ирешергә мөмкин. Тикшерүне Ярчаллы проспекты 18Б адресы буенча узарга мөмкин. Вәгъдә иттеләр дә оныттылар. Бриз бакчачылык ширкәтендә яшәүчеләр кеше шилне авыл җирлегенең юлларны чистартмауларына зарлана. Бакчачыларның күбесе көн саен шәһәргә йөри, балаларын мәктәп, балалар бакчаларына илтә. Һәр вакыт авырлыкларга очрый. Кар өемнәре аркасында күбесе хәтта ерак китә дә алмый. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 30 сантиметров колея, как ездить на легковой машине. У иномарок вообще дорожный просвет очень маленький. Михаил Егорович юлдагы карның биеклеген үлчи. Хәзер генә ул куркыныч түгел. Моңарчы күбесе биредә машиналары белән батып ята иде ди ул. Монда чистартылмаган юллар прибрежный бакчачылык ширкәтенә кадәр сузыла. Деньги платим кому-то, а дороги чистить некому, получается. А у нас получается двойной расход, и налоги берут, платим в общество, а общество должно платить еще трактористу. В город приходится ездить раз в неделю, 2 раза в неделю. Продукты, платежки, поликлиники. Ездить стало труднее, потому что как встречка, обязательно колея, и очень трудно выбираться. Бүгенге көнгә кадәр бакчачылар юлларны үз кесәләреннән түләп чистартканнар. Бриз бакчачылык җәмгыяте рәисе Валентина Давлятова әйтүенчә, бакчага илтүче юллар чисталыгы өчен кеше шилне авыл җирлеге җаваплы. Бу сорауны ул Тукай районы башлыгы белән җыелышта да күтәреп чыккан. На вопрос мой, будут ли чистить дороги, Фаил Мисбахович сказал, что дороги будут чистить, дал распоряжение главе Малошельнинского сельского поселения, чтобы в смету 22 года включил деньги на очистку дороги, поворот, значит, на Садовое общество и до Бриза 2. Шуңа да карамастан кар чистарту техникасы биргә бер тапкырда килеп карамады ди бакчачылар. Халык зарлана башлагач алар чарасызлыктан үзләре техника яллаган. Садоводы поднимали, значит, это вот дорога порядка 6,5 километров идет от перекрестка водозабор СНТ Прибрежный и, значит, от перекрестка Ильбухтина до СНТ Нектар. Вот эти вопросы граждане поднимали, обращались, то есть, но я так понимаю, видимо, какой-то произошел сбой. Килеп чыккан проблема буенча без кеше шилне авыл җирлеге башлыгына мөрәҗәгать иттек. До указанных садоводческих обществ дорога должна была очищаться, потому что руководство района нам задачу поставило до садоводческих обществ дороги расчищать. До микрорайона Алан, это деревня Малая Шильная, по которой ездят садоводы Прибрежного, Бриза и Орбиты 2. Эта дорога чистится, видимо, подряд организация просто заявку приняла, с ними мы переговоры проведем и объясним, что до садоводческих обществ тоже нужно дороги расчищать. Чистить там дороги будут. Кеше шилне авыл җирлеге башлыгы әлеге проблеманы тиз арада хәл итәргә вәгъдә итте. Подряд оешмага тагын бер кат заявка бирәчәге турында белдерде. Илия Хәбибҗанова, Айдар Мусин, яңалыклар.
Шолда сәүдәгәр Сахиевларның элекке амбары капиталь төзекләндерелә. Барлык төзелеш эшләре тамамланганнан соң бина тернәкләнү үзәге булачак. Масштаблы реконструкция өчен 10 миллион сумнан артык акча кирәк. Төзүчеләр хәзер нинди этапта? Бу хакта алдагы материалда. Демонтаж эшләренең иң кызган чагы иске идәннәр, диварлар, түшәмнәр чистартыла. Икенче катта тегү цехы, агач, балта остаханәләре һәм башкалар оештырылар дип планлаштырыла. Милекчеләр беренче катта нәрсәләр булачагын да хәл иткән. Там будет арт-мастерская, одновременно переходящая в киноклуб и в информационную мастерскую. То есть у нас будет каждый кабинет мобильно перестраиваться под разный функционал. Әмма бу әле киләчәктә планнар гына. Әлегә электр, су белән тәэмин итү, канализация үткәрү буенча эшләр тамамланган. Җылылык белән тәэмин итү мәсьәләсен хәл итәсе бар. Тулысынча яңарыш кичерүгә карамастан бина үзенең тарихи кыйммәтен югалтмаячак. Мы хотим сохранить вот эту вот историческую основу, историческую ценность этого помещения, поскольку оно пришло к нам из 19 века, и это очень ценно для города. Гомуми майданы 500 квадрат метр булган 2 катлы бина тиздән реабилитация үзәгенә әйләнәчәк. Анда физик мөмкинлекләре шикле кешеләр йөри ала. Бердә аларга төрле шөгыльләр белән мавыгырга, гамәли күнекмәләр алырга һәм эш табарга ярдәм итәчәкләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Корал мотоцикллар, костюмнары, тарих туган якны өйрәнү музейында ират территориясе дип исемләнгән бруталь күргәзмә ачылды. Экспонатлар сыйфатында кайчандыр кешелекнең көчле затлары файдаланган, мавыккан һәм сугышкан әйберләре тәкъдим ителә. Күргәзмә ачылышында безнең төшерү төркемедә булды. Күргәзмәдә 20-21 гасырга кадәрге иратларның көн күреше тарихын 23 февраль бәйрәменә багышланган ират территориясе күргәзмәсендә тәкъдим иттеләр. Килүчеләргә 120 экспонат тәкъдим ителә. Эту экспозицию тематически можно разделить на два блока. В первом блоке мы хотели показать мужчину как защитника, как воина, а второй блок – это мужчина, глава семьи со своими увлечениями, со своими хобби. Кызыклы экспонатлар көн күрештәге тормышны гына түгел, солдатларның сугышта нәрсәләр куллануларын, нинди кием салым киеп йөрүләрен һәм дошманнарга каршы нинди корал белән көрәшүләре турында белергә дә ярдәм итә. Особый интерес представляют образцы холодного оружия, попавшего в наш край во время гражданской войны. Перед вами драгунская шашка русской императорской армии, а также штык-ятаган для французской винтовки Шаспо образца 1866 года. Одним из увлечений мужчины являются мотоциклы. Перед вами в фотозоне представлены два мотоцикла японского производства. Принадлежат они мотоклубу «Ночные волки». Один из них это мотоцикл Kawasaki, производство 80-х годов, и мотоцикл Honda уже 2000-х годов. Ират территориясе күргәзмәсе 10 мартка кадәр дәвам итәчәк. Киләсе елда музейда хатын-кызларга кагылышлы экспонатларны күрсәтергә ниятлиләр. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. В санатории Шифалы-Суижминводы разработана специальная программа для людей золотого возраста. Вы почувствуете, как жизнь заиграет яркими красками. Игорь Маменко. 12 февраля. Концертный зал имени Сары Садыковой.